Самызы мұхтарым ғазиз қардашылар. Яқшылыққа юмарт болсын бүкін, ишекләрне қойға қақмасын, мақсатларына барған һәр бір кіші үміт білән алға атласын деп язған Фәнис Яруллин. Үміт барыбызны да алға атлатсын. Уйлаған тіләкләребез тормышка ашсын. 2022 елдың соңгы көннәре бары тик яхшы хәбәрләр белән генә истә калсын дигән теләктә тапшыруыбызны башлыйбыз. Дөнья матур, якты һәм киң, һәм иң мөһиме ул ак, бигрәк тә бу көннәрдә. Яңа елга аяк басырга нибары 4 көн вакыт калып бара. Эфирда гадәттәгечә манзара тапшыруы. Яңа елны моннан 90, 80, 70 еллар элек ничек билгеләп үткәннәр? Якынлашып килүче бәйрәм уңаеннан тарихи экскурсия сарбыз. Балалар һәм яшьләр театр коллективы бәйгесендә төбәк этапка үткән коллективлар белән хәбәрчебез Зәлия Галиева танышып кайтты. Яшь артистлар тамашачыларны нинди спектакльләр белән сөендергән? Хәбәрчебез репортажында. Тәмле булсын сәхифәсендә тун астында сел балыгы түгел, кәбестә булыр. Аны пешерү серләре ашсу устасы Рәсидә Хусаиновадан. Россиядә яңа ел бәйрәменә куела торган беренче чыршыларны алма, конфетлар белән бизәп сата торган булганнар. Чыршы астына бүләк кую гадәтен алманнар уйлап тапкан. Россиягә әле ул гадәт 19 гасырның икенче яртысында гына килеп җиткән. Ничек кенә булмасын, әлеге көнне ел дәвамында көтәбез. Анарда ниндидер мөгъҗиза өмет итәбез. Дөрестән дә яңа ел каршылауның төрле халыкларда, төрле мәдәниятләрдә үзенең таләпләре бар. Кайдадыр, мәсәлән, урындыкка басып 3 мәртәбә матур теләк теләргә кирәк. Кайдадыр әтәч булып кычкырасы, кайдадыр тау шуасы, кар шуасы, кыскасы, алар бик күп. Советлар Союзында яңа ел көтеп алынган бәйрәмнәрнең берсе була. Ул яңа дәүләт идеологиясенә дә туры килә. Хәер, революциядан соң яңа елны билгеләп үтү хупланылмый, ул буржуазия калдыгы буларак бәяләнә. Тора-бара дини бәйрәмнән яңа ел пролетариат төсмерен ала. Тәүге мәртәбә рәсми рәвештә 1947 елның 1 гыйнварында билгеләп үтелә. Бу көн ял буларак санала. «31 декабрь ул вакытта да елның иң кыска көне кебек тоелган, чөнки 364 көн эчендә өлгермәгәнне нәкъ менә бүген эшлисе. Чыршы бизисе, табын әзерлисе, бүләкләр кайгыртасы. Чыршы дигәннән аларны калаларның үзәк мәйданнарында, паркларында бизи торган булганнар. Ә менә укуда алдынгы укучыларны Мәскәүдәге Кремль чыршысына чакырганнар. Элек бу бәйрәм Союз йортында үткәрелгән. Елгы язма. Үзәк чыршы зур Кремль сарайының Георгиев залында. Балалар өчен Советлар Союзының зур театр артистлары чыгыш ясый. Встали на трудовую вахту сезонные рабочие Деды Морозы. Кыз бабай роле махсус сайланып алынган Дед Мороз отрядларына бирелә. Аларны шәһәр администрациясе билгели. Илинче елларда Совет хакимияте яңа елны коллектив белән бәйрәм итүне пропагандалый башлый. Телевизордан корпоратив рекламалар күренә. Экранга «Карнавальная ночь» фильмы чыга. Песенку свою про 5 минут. Эту песенку мою пускай поют. Пусть летит она по свету, я дарю вам песню эту песенку про 5 минут. 60-нчы еллар ахыры, 70-нчы еллар башында күп гаиләләрдә телевизорлар барлыкка килә. Шул сәбәпле халык өйдән чыкмыйча гына бәйрәм концерты карый. Ә бу вакытта хәзерге кебек үк голубой огонек күрсәтелә. Мне хочется горячо поздравить с Новым годом наш великий народ-труженик, стоящий во главе всего прогрессивного человечества. Һәр елның үз геройлары. Әйтик, 1963 елда космонавтлар. सजन रे झूठ मत बोलो खुदा के पास जाना है. 1967 елда Мәскәүдә халыкара кинофестиваль үтә. Аның төп кунаклары Болливуд йолдызлары. Шул елда яңа ел кичендә дә үзенең тәбрик сүзләрен Һиндстан актеры Радж Капур җиткерә. Дорогие друзья, товарищи, let me wish you all a very happy and a prosperous new year. Дорогие друзья, я поздравляю всех вас с Новым годом. Желаю благополучия и счастья. 70-нче елларда яңа елны билгеләп үтүнең тагын бер традициясе барлыкка килә. Ул әлбәттә ирония судьбы фильмын карау. Мы провожали Палиха
Сейчас я иду домой. Очень хорошо. Идите. Идите. С наступающим. И вас также. Yıllar öte tradisiyalar qola biren. Bu yılda beyram kişinde bizning kanaldan ayrılmağız. Sizni bik köp sürprizlar kütüşecek. Яңа ел төнендә Яңа гасыр каналы белән бергә булыгыз, чөнки Яңа гасырда иң кызыклы тапшырулар, җырлар һәм мюзикл булачак. Әлеге мюзикл турында сөйләшер өчен студиябызга кунак чакырдык. Ул җырчы, актер Илгиз Хәсәншин. Хәерле көн. Хәерле иртә, хәерле көн Илгиз. Әлеге мюзикл белән сезнең арагызда нинди элемтә бар, нинди катнашыгыз бар? Нинди катнашыгыз, шунда катнашкач төп кеше керек булса инде. Актер булып уйнадыгыз. Актер булып уйнадым. Төп героиня Әминә безнең кызчы кыз безнең кичкенә мин шуның абыйсы булып уйнадым инде. Һәм шулай ук Салават Миңнеханов белән Гүзәлемнең малайы булып. Салават әйтмешли, күптән көтелгән малай инде. Менә бу бит инде Хәситә дип атала. Хәситәнең нәрсә икәнен белә идеңме электә, әллә фильмнан соң гына ачыкландымы? Яшерен түгел, белмидем. Күргәнем бар иде мен ул бизәкне, аны ничек дөрес дип әйтергә инде. Ләкин аны Хәситә дип белмидем. Асылын әйе. Менә аны миңгә түгел күбесе белмәгәндер иде дөресен әйткәндә. Әлбәттә, этнографик әйбер. Менә фильмның үзендә төшү процессы ничегрәксең? Күңелле булдымы? Тагын төшәсе иде дигән тәэсирләр калдымы? Күңелле дә булды. Тагын төшәсе иде дигән теләктә, ниятте бәлки шакырылар берәр инде кичкенә рольгә дигән үтте. Чөнки теге әйтәләр турыслар съемочный день дип. Ничә икәнлеген санап бетергесез күп булды. Иң беренче шуны гына әйтә, иң беренче төшерә торган кер ул минем сценадам булды. Ул Дворец единоборств көрәш сараенда Булат Мусин килде. Аны мин баштан уйнабрак кынадыр дип уйлаган идем. Мине күтәреп салмаслардыр дип шим көрәшә дип. Режиссер килгәндә Булатка, Булат менә ничек көрәшәсең, шулай көрәш дип өйрәтеп киткәндә, мине эләктереп алу булды, күтәреп торып салды да таралдым. Шунда бер ярты сәгать җыеп алдылар булай итеп. Әле бер 2-3 көн китә алмадым, әйтәм, әле яры көрәш китмәгәнмен, узак кире булмаса иде. Күңелле булды, төрле чакларда булды. Иртәнге 5нче яртыда хәлектә шырды күперне каплап, суыкта тиз генә җылынабыз да машина чыгып шәбез дә киридән керәбез. Яңадан көрәшкә кайтсак, анда бит әле дубльләр берничә, бер генә салып эш беткән. Бер генә бетми шулай. Аны баштан бер ягыннан салалар, икенче яктан салалар. Әйтәм, шул бер салганда бер чырып булмый. Инде бераздан әйтәм, ятып кына торам, Булат кына селкенсен инде. Моңа кадәр көрәшкәнегез булмаган име? Моңа кадәр бер 10 яшьләрдә микән иде, бер дус егет белән сөйләшеп чыккан идек. Әйтәм, әйдә икебез дә чыгабыз. Мин сине күтәреп салам. Сиңа да бүләге булыр. Сиңа да бүләге. Менә шул бердән бер чыктым да, җиңеп киттем мин сразу көрәштән. Шуның белән төгәлләндеме? Шуның белән төгәлләнде көрәш. Булай съемкаларга килгәндә, минем өчен зур бу ачыш, булай зур клипта төшкәнем бар иде, ләкин монда киноларга төшкәнем юк. Кызык булды. Үзегез җырладыгызмы соң? Үзебез дә җырладык. Чөнки монда миңа аңлаттылар, монда актерлар юк, бөтен җырчылар, җырчылар катнашындагы сериал инде. Жанрның икәнлеге таләбе шундый мюзикл булгач, әлбәттә шулай була. Ничек яңа елларга санаулы көннәр генә калып бара? Әзерләнәсезме? Нишләргә җыенасыз? Яңа гасыр каналын карарга җыенасызмы? Яңа гасыр каналы белән йокларга җыенабыз инде, менә көтеп торабыз инде түземсезлек белән. Үзем дә туганнарда, якыннарда яңа елны каршыларга дип менә урамга чыгып йөреп булмый, менә кеше әзгәнә йөреп туйгачрак төнләрәк чыгып йөрим инде мин. Югыйсә гел бик әле аның кичкә хәлек эштә көтәбез инде, яңа ел көтәбез, тәмам көтәбез. Сез дә көтәсездер инде. Әлбәттә инде. Кызыклы вакыт бит инде ул яңа ел. Мәшәкате. 2023 ел, ул календарь буенча куян елы. Шуңа күрә куян шикелле посып куркып утырасы түгел, нәрсәдер эшләргә кирәк бит инде, алга таба иҗат планнары нинди кирәк? Иҗат планнары, Илдар абый, ничек дип әйтәм инде. Планнар зур. Мин монда әле кашан бер октябрь, ноябрьдә гына булып киткән идем Болгар радиосының концертларына. Барам дип сөйләп инде. Шуңа күрә планнар бик зур, барып кына килеп кенә чыксын инде, килеп чыккач бер сөйләшәбез әле тагын бер күреш, Алла бирсә, исән булып, күкләребез, иләребез, күңелләребез тыныч булсын. Иң мөһиме шул. Планнар зур. Әмма нәтиҗәләргә килгәндә 2022 ел үтеп китте дип әйтәбез инде. Берничә көн генә калып бара. Менә сез канәгатьме әлеге елдан? Телисе эшләрегезне эшләп бетердегезме? Мин үземнән шәхсән бер кашына канәгать түгел. Булай, Аллага шөкер итеп яшим. Булганы белән шатланып, Аллаһны өмет итеп, әле камиллекнең шиге юк, эшләргә үз өстендә дә, булай да әле эшләр күп дигән. Аны шулай булсын. Берәр театрга чакырсалар барыр идегезме?
Театрга шақырсалар деп шақырганнар иде инде. Мен экранда барып жете алмадым дек. Кариф театрына Ринат абый шақырган иде үзенә ул вакытта, чөнки мен анарда укыган идем, ассистентура стажировка дигән белемне үткән идем. Нишләп тор шулай килеп чыкты? Ассистентураны укыгач, Мәдәният һәм сәнгать университетында әле мин 1 елга якын укытып алдым актер осталыгы дәресләрен. Шуңа күрә шуның белән ничектер юлларны ителде инде. Кесешмәде. Үзегездә укытучыда булгачтын театр карарга читен түгелме? Һәрбер кешенең хаталарын күреп, монсын булай эшләргә ярамый дип. Ана бит әле ул актерның хатасын күрер өчен син ул актердан әле 1000 тапкыр әйбәтрәк булырга тиешсең бит әле. Өземдә карап кына өйрәнеп керә утырам бит. Күренгәлен кайбер әйберләрне гади тамашачы күрмән булса да, барыбер сизелә нидер хатаны, актер бит ул хатасын күрсәтергә тиеш түгел. Ләкин барыбер сизәсең иде. Булайрак алдырып китте икән, тегеләй алып китте икән дип карап өйрәнеп утырам. Безнең телевизор карый алмаганыбыз кебек. Менә без телевизор караганда һәр вакыт бу сүзне ничек әйтә икән, тегесе ничек әйтә икән дип. Әйтәм икән, гомумән әйбез. Карыйбыз, гомумән әйтәм икән дип. Илгиз, менә бөтенебез бит инде мөгъҗиза көтә, яңа елдан бүләкләр көтәбез. Теге кыш бабай булмаса да аңа нәрсәдә ышанабыз. Сез яңа елдан нәрсәләр көтәсез, нинди бүләк көтәсез яңгыднарыгыздан? Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлеге сорауга җавапны сез безнең экраннарда күргән QR-кодлар аша күреп, социаль челтәрләребезгә язып тыңлый алачаксыз. Без исә Илгиз Хәсәншин белән саубуллашабыз. Аңа иҗади уңышлар, яңа елның яңа сөенечләр алып килүен теләп калабыз. Рәхмәт. Исән сау булыгыз. Тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Без бүген сезнең белән бик тәмле ризык әзерләрбез. Мин аның ничек аталганын белмим. Аның өчен безгә менә шундый кәбестә кирәк булыр. Таук ите, помидор, сарымсак, сыр, кыздырыр өчен сыек май, аджика, соевый соус. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Эшебезне иң беренче кәбестәдән башлыйбыз. Кәбестәне без түгәрәкләп кисәбез. Мин инде табаны кыздырырга куйдым. Табаны кыздырырга куйдым. Аңа мин сыек май истим. Һәм без кәбестәләребезне җиңелчә генә кыздырып алабыз. Кәбестәнең калынлыгы 1 см-дан артык булмаска тиеш. Ул пешеп тә бетәргә тиеш бит әле. Таук итен без шапмаклап турыйбыз. Бер тырнак сарымсак салып җибәрәм. Без хәзер таугыбызны маринатлыйбыз. Шулай, теләге булган кеше күбрәк иттереп тә сала ала. Мин инде аджика салам шулай. Һәм 1 аш кашыгы соевый соус салам. Менә шулай без аны былгатабыз. Әлбәттә инде тоз һәм борыч истибез. Һәм инде шул ике ягында әйләндереп кыздырган кәбестәләр өстенә без итебезне салабыз. Менә инде кәбестәләребез әзрәк кызды. Без аны хәзер ите пешеп бетсен өчен кайнар мичкә куябыз. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Аллага тапшырдык. Менә инде студиябызга тәмле исләр чыкты. Менә күрәсезме, ничек безнең кәбестәбез шундый тәмле иттереп, соклары чыгып, таук ите белән пеште. Хәзер өстенә шулай сыр салып җибәрәбез. Хәзер инде без аны табанга бирәбез. Искитмәле ризык, пешерегез әле сез моны. Менә янында басып торам инде аның исләре, шундый аппетитле. Ашларыгыз тәмле булсын. Аллаһ Тәгаләм сезгә исәнлек, саулык биреп, ике дөнья рәхәтен күрергә насыйп итсен.
Гадәттәгечә шәршәмбе көнне матбугат күзәтүне карап узабыз. Сәхнә, эстрада һәм театр тормышын яктыртучы мультимедиа журнал. Хәзер журнал битләреннән танылган артистлар белән аудио һәм видео әңгәмәләр карарга, аудио китаплар тыңларга, хәтта спектакльләрдән үзекләр дә күрергә мөмкин. Сәхнә журналының декабрь санын укучыларга сәнгатьнең төрле өлкәләренә багышланган кызыклы язмалар әзерләгән. Яңа санда баянчылар Ильяс Шәрипов һәм Разил Камалов, Татарстанның атказанган артисты Ринат Шәмсетдинов, Татарстанның халык артисты Наил Дунаев, сәләтле хореограф Дәүләт Үмәров, Татарстанның халык артисты Әлфия Галимова турында кызыклы һәм истәлекле язмалар укыгыз. Татарстан театрларында нинди яңалыклар бар? Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры Мөхаҗирләр премьерасы тәкъдим итте. Казан яшь тамашачы театры 90 яшьлек юбилеен билгеләп узды. Түбән Кама театры Казахстаннан фестивальдән кайтты. Театрларның иҗади тормышы турында тулырак журналның декабрь саныннан укый аласыз. 2022 ел сәхнә журналы өчен истәлекле һәм тарихи ел. Нәкъ 20 ел элек журналның тәүге саны дөнья күргән. Яңа санда сәхнә журналының 20 еллык юбилее концертының иң истәлекле мизгелләрен хәтердә яңартырлар. Шулай ук укучылар игътибарына сәхнә FM мәдәният һәм сәнгать радио программасының чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәрләр. Сүз татар халкының мәдәнияте, сәнгате турында милләтебез тарихын барлаучылар хакында. Тапшыруның яңа чыгарылышын журналдагы QR-код аша үтеп тыңларга мөмкин. Җырлап ачыла күңел сәхифәсендә Разил Камалов белән Рафиня Ганиуллина башкаруындагы язылмаган хат җырының минусовкасын кулланырга мөмкин. Моның өчен бары тик журналда урнаштырылган QR-код аша үтәргә кирәк. Сәхнә журналы белән вакытыгыз күңелле һәм файдалы үтсен. Шулай ук Идел журналының чираттагы санына күзәтү ясарбыз. Тышлыкта бәхетле балалар шәһәрендә тәрбияләнүче егетләр, кызлар. Бала Сити мәгариф үзәгенең тәрҗемәсе нәкъ менә бәхетле балалар шәһәре дигәнне аңлата икән. Шушы зур гаиләнең әнисе, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Альбина Насырова Бала Ситиның уңыш серләре хакында сөйләр. Декабрь санында Идел журналы тарафынан гамәлгә ашырылган проектлар турында тәфсилләп сөйләнә. Талантлы яшьләрне мәшһүр җырчыларыбыз Илһам Шакиров, Әлфия Авзаловларны алмаштыруда егет һәм кызларны барлаган яңа дулкын, спортның төрле юнәлешләре белән таныштырып, сәламәт тормыш яшәү рәвешенең өстенлекләрен күрсәткән тайм-аут. Шулай ук бу санда гадәттәгечә иҗатның төрле өлкәләрендә үзен тапкан яшьләр остазлар белән таныштыруда дәвам итә. Корея театр артисты Илназ Хәбибуллинга ни өчен гел явыз рольләр уйнарга туры килә. Абдулла Тукай исемендәге Әтнә Татар дәүләт драма театрының Кыргызстанга сәяхәте турында да әтрафлы язма көтә. Дизайнер, иллюстратор Камиля Вәлиуллина Вайс иҗаты балалык мотивлары белән гаҗәпләндерсә дә, иллюстрация өлкәсендәге трендлар җыелмасы буларак югары бәяләнә. Шул ук вакытта татарлыгын ассызыкларга да онытмый ул. Блогер Рауль Закиров ни өчен укытучы булуыннан баш тарткан, әдәбият сөючеләргә рәхәтләнеп укырга проза һәм поэзия әсәрләре тәкъдим ителә. Бу санда Идел журналы үткәргән әдәби суд утырышының меланхоликлар эше беркетмәсе дә урын алган. Шәпсан, сез дә Идел белән бер дулкында булыгыз. Республика матбугатына күзәтүне Сөембикә журналы белән танышудан дәвам итәрбез. Студиябездә кунакта әлеге журналның баш мөхәррир урынбасары Гөлнур Сафиуллина. Хәйрле иптәшләр, сәламетсез. Гөлнур ханым, менә кулыбызда 2023 елның 1нче саны. Әйе, журналы шулай иртәрәк яши. Әйе, ниндирәк журнал инде тамашачыларыбызга да әйтеп китегез. Безнең укучылар әле менә яңа елны әзерләргә генә җыенабыз инде. Журнал һәрвакыт шулай, ул берничә айга иртәрәк яши. Ошыгбарак яши, шулай яшәмичә булмый инде. Укучылар аны декабрь ахырында ук алалар. Әйе, ул безнең менә укучылар ул инде чыкты. Бу әлбәттә сигналь саллар гына, ләкин әле безнең бит ел бетәргә вакытыбыз бар. Ул безнең укучыларыбызга инде яңа елга кадәр барып җитәргә тиеш. Бу безнең өчен 23нче елны башлау бик дулкынландыргыч, чөнки бу ел безнең киләсе елга безнең журналга 23нче елда 110 ел була. Ул бик зур юбилей безнең журнал өчен, бер гасырдан артык яшәгән журнал. Менә ачуга безнең ел язма белән башлагып китә. Безгә кадәр дә журналда кемнәрдер эшләгән бит, бик күп кешеләр эшләп киткән. Алар да без менә бүген әйтәбез, без журналны яратып эшлибез дибез. Алар да шулай үтеп эшләгән бит. Алар шулай яратып эшләмәсә, ул бүгенге көнгә килеп җитмәс иде. Шуңа күрә без алар турында бер сәхифәдән, редакция архивында булган фотолардан башладык ел язманы. Ул ел буе дәвам итәчәк. Әйе, архивтан шундый бик кадерле фотолар. Менә беренче санда, бу санда 39-41 елларда Азат Хатын журналында эшләгән Мәдинә Гыймәтдинованың
аның фотосын қойдық. Менә тышлыкка да игътибар итик әле. Бу Бурятиядә эшләүче ханым бит инде, андагы милли мәдәни мөхтәрия җитәкчесе бу. Әйе, Саҗидә ханым, безнең кызлар, безнең редакция хезмәткәрләре Алсу Шакирова белән Анна Рахимия шул якларда командировкада, бик зур командировкада булып кайттылар. Андагы милләттәшләребез белән танышып, гомумән безнең анда бару, ул яктагы татарлар өчен бер зур вакыйга булды. Алар берничә язма әзерләделәр. Алдагы санда да чыкты. Менә монсында инде Саҗидә ханым тышлыкны ук бизи, бик матур тышлык безнең чыкты. Аның турында бик матур язма, аларның тамырлары турында. Аннан шунда ук кушылып китә, менә тайга бәлеше дигән, сез аңа укучылар игътибар итмичә калмаслар. Ит бәлеше бит инде бер карасаң әллә нәрсә аермасы да юк кебек. Икенче яктан карасаң Хәр Хуҗабикәнең үз сере, ә монда тайга бәлеше ул бөтенләй башкача. Менә укучылар аңа игътибар итәрләр һәм әлбәттә пешереп тә карарлар әле. Бу безнең Бурятиядан кайткан күчтәнәч укучыларыбызга. Ул ничек аерыла татар бәлешеннән? Әйдә серләрен ачмыйбыз. Кызга кызык бит. Кызык булгачтан журналда. Кызык, чынлап та кызык. Чынлап та кызык. Алар бит әйткәнемчә шул бәлеш кебек бит ит бәлеше, ләкин аның алар бөтенләй үзләренчә пешерәләр икән. Укучыларга игътибар итмичә калмаслар. Элеккеге күркәм гадәтләребезне дәвам итеп, китап уку үзең белән сөйләшү ул дигән сәхифәгездә бар икән. Монда күрәсең, менә китапны укыймы кешеләр, нәрсәсен укый, нәрсәсен кызыксына, шул турыда сүз барадыр дип әйтәм. Әйе, бик кызык рубрика. Һәм монда хезмәттәшебез Айваз Садировны күрәбез әле, менә бу санда. Әйе. Шактый кызык. Бик кызык рубрика һәм аннан һәр укучы, китап укырга яраткан укучы үзенә менә мин дә бу китапны укыйм әле дип билгеләп куяр. Бу сан гомумән безнең бай ел беренчедән ул юбилейлар саны, менә Әлфия апага, безнең легендар җырчыбыз Әлфия апага 90 яшь тула. Шуның айдан безнең хәбәрчебез Эльмира Закирова аның кызы белән чирашты. Бу әңгәмә ул укучыларны ничектер Әлфия апага тагы бер яңа яктан, без аны шундый беләбез шикелле бит инде, ләкин аны барбер яңа яктан ачыр дип уйлыйм мин. Әни буларак, әни буларак чынлап та шулай. Әни буларак та, җырчы буларак та, мен кеше буларак. Укучыларга бик кызык язмаларның берсе булыр дип уйлыйм мин. Аннан бу санда тагы шәхесләргә киткәчтен, менә Асия апа Юнусова язган язмага укучылар игътибар итмичә калмаслар, таңда исеп куя җил дигән Гөлшат Имамиева безнең бик затлы җырчыларыбызның берсе, ләкин аның турында кызганыч азрак сөйләнә, менә бушлыкны да тутыру булыр. Искиткеч җылы язма, искиткеч шушыны укыганнан соң кабат Гөлшатның язмаларын тыңлыйсы килә, тавасы килә. Укучыларда да ул шундый тәэсир калдырыр мөгаен. Асия апа бер осталык белән язылгандыр дип беләм. Асия апага җитеп булмый. Ул кешеләрне шулай аша белә, бигрәк тә иҗат әһелләрен үзеңдә белгән ысуллар белән. Шигърияткә дә урын бар бит инде һәр вакыттагы шәйе. Әйе, бездә Башкортстан шагыйрәсе булсаң да, Флёра Шарипова, ул күп кырлы шәхес, ул рәсемнәр дә ясый, картиналар да иҗат итә. Менә аның шигырьләре белән, бер көлтәм шигырьләре белән танышырлар укучылар, хикәя дә искиткеч матур. Ансы да безнең укучыларга зур бүләк булыр. Тагы мин тагы бер язмага игътибар итәсем килә, игътибар итәрәсем килә менә. Журналист Гөлнур Сафиуллинаны әйтим әле мин. Мин әйтеп куйам аны. Аның өчен генә түгел, Фаила абый Шафиуллин һәм безнең Эльмира Шарифуллиналарның тормыш юлы турында. Фаила абыйны бәлки күпләр инде онытырга өлгергән дисәк, аның җырларын тормый инде, аның мин гармон булыр идем дигән бер җырын гына искә төшерсәк тә шунда укыйм. Яшьлегем тугае. Мин Фаила абыйны үзем күреп калырга өлгердем. Без аның кызы белән бергә артыкта ял иттек. Ул инде 82нче ел, менә шунда ул Рушанияне затырга килгән иде. Мин аны бик хәтерлим бүгенгедә индеме. Ләкин менә ул шул елны мәрхүм булды, ләкин менә күреп калырга насип булган. Алар турында күптән язарга хыяллана идем. Менә аларның тормышы, аларның табышлары, югалтулары бу язмага, бер язмага сыйдыру бик авыр әлбәттә, чөнки менә бөтен асылын ачып биргән бер нин укып битем әле, Акно дип әйтелә әле безнең телдә. Мин синең шибәрлегеңнән курыктым, минеке булмассың дип уйладым, шуңа ашыктырдым ди ул. Ул күрәсең Эльмира апага әйтелә инде бу сүзләр. Шуннан да бик кызык гаилә. Гомумән ул татар әдәбиятында зур урын алып торган шәхесләр, аларның безнең журналга керүе, кирип калуы ул бик урынлы дип саныйм мин. Һәм әлбәттә инде безнең гүзәл затларыбыз өчен кызыклы темалар монда саулык мәсьәләсе дә күтәрелә. Барысы да бар. Парфюмерия да бар, телефонда сөйләшү әдәпләре, тайга бәлешен инде әйткән идек.
Һәм башкалар. Сез белән генә әйткәндә, яңа ел бәйрәмнәрендә хатын-кызларга һәрвакыт теге аш-су бүлмәсендә генә утырырга вакыт түгел, журналны алып укырга мөмкинлек бар. Укучылар һичшиксез укып китәренә бу кризис үсешкә китерә дигән Рамил Гарифуллин белән әңгәмә. Бүгенге вазгыятьтән чыгып, безнең күңелдәге бүгенге борчуларны ничек кичергә икәнен дә аңлата ул. Шул ук вакытта теге кеше булып калырга, аның да юлларын күрсәтә, бик эчтәлекле җаваплар, һәм файдалы язма. Гөлнур, бик зур рәхмәт сезгә, шактый гына кызыклы материаллар. Буларны минем уйлавымча алып укырга, танышырга кирәк, лазым. Әлбәттә кирәк, әлбәттә кирәк. Барлык укучыларыбызга да, сезгә дә уңышлар теләйбез. Кыш кызын кичләрдә, бу хәзер безнең каникуллар башлана, Сөембикә, алар янда бер шушы кичләрне матурлый торган бер басма булса иде. Якынлашып килүче яңа еллар белән сезне дә рәхмәт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Матбугат яңалыкларыннан дөнья яңалыкларына күчәбез. Ленинград өлкәсенең Игора курорты тау битендә кыш бабайлар узышы булган. Яңа ел экстремалларына бушлай костюмнар һәм 6 тапкыр таудан төшү мөмкинлеге бирелгән. Очень круто то, что все это придумали. Бик шәп оештырганнар. Барлык катнашучыларга да костюмнар алганнар. Таудан шуу да бушлай. Үзләре барысында видеога төшереп тора. Бик күңелле. Узышны оештыручы Айдар Нуриев әлеге узыш традицияга керер дип ышана. Из года в год становится участников все больше и больше, потому что... Моның өчен безнең көчтә мөмкинлекләр дә бар. Шөкер, елдан-ел катнашучылар саны да арта бара. Быел 54 кеше катнашкан. Оештыручылар киләсе елларда кыш бабайларының саны бермә-бер артыр дип өметләнә. Колумбияның Ракира шәһәрендәге күңел ачу паркында бирегә килүчеләр дөньядагы иң зур дуңгыз сыны итеп ясалган акча җыю тартмасын тикшереп чыкканнар. Кадрда күренгәнчә, дуңгыз тартма парк үзәгендә урнаштырылган. Соңгы көннәрдә туристлар арасында популяр истәлекле урынга әйләнгән. Балчыктан ясалган сынның биеклеге 8 метрдан артык, озынлыгы 10,3 метрны тәшкил итә. Әлеге сынны төзи башлаганчы без төрле үлчәмнәр турында уйландык. Аннары соң аны дөньядагы иң зур акча тартмасы рәвешендә ясарга булдык. Бу сын тик тормасын, аны кулланып та булсын иде дип тырыштык. Шуңа күрә дуңгызның борынында күзәтү мәйданчыгы булдырдык. Бирегә кешеләр гаиләләре белән менеп фотога да төшә ала. Тиздән иң зур сынның рәсми рәвештә ачылышы булачак. Аның беренче катында галерея урнаштырырга ниятлиләр. Спорт белән сәламәтлек төшенчәләре һәр чак янәшә атлый, әмма күпләр спорт белән шөгыльләнүне бик авыр бер нәрсә итеп кабул итә. Андыйларга нибары үз күңеленә хуш килердәй спорт төрен генә табырга кирәк. Спорт бит ул йөгерү дә, бию дә, урам буйлап атлау да, этләр җигеп чабу да була ала. Этләр дигәннән Болгар дәүләтенә килгән сәяхәтче Әл-Гарнати, анда кыш көннәрендә кар бик катламы бик калын булганлыктан эт җигеп йөрүләр хакында яза. Һәм иң кызыгы шул, хәзерге Яшел-Үзән районының Олошырдан авылында да заманында этләр җигеп йөргәннәр. Һәм аларның Болгар дәүләтеннән шушында күчеп утыруларына бу ниндидер бер дәлил була аласымак. Хезмәттәшебез Миләүшә Фәтхетдинова да нәкъ менә шушы спорт турында сөйләргә булган. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Этләр катнашындагы үзенчәлекле шөгыль Төньяк Америкада туа. Профессиональ узышчылар арасында күңел ачу чарасы буларак барлыкка килә. Тора-бара миллионлаган кешенең игътибарын үзенә җәлеп итә. Сүзебез җигелгән этләрдә чабыш турында бара. Бу спорт төренең тарихы Канада һәм Америка Аляскасында алтын бизгәк, ягъни золотая лихорадка вакытында башлана. Башта этләр кыйммәтле металл йөртү өчен уңайлы булса, бүген инде алар чын спорт вәкилләре. Беренче тапкыр җигелгән этләрдәге узыш 1932 елда кышкы Олимпия уйнары кысаларында үткәрелә. Шул чактан алып бу спорт зур үсеш ала. Бүген аның төрләре дә бар. Гади эт чабышы. Бер яки берничә эт ярдәме белән спортчылар төрле дистанцияләрне иң кыска вакыт эчендә үтәргә тиеш. Скипулинг, кечкенә чанага бердән алып 4-кә кадәр җигелгән этләр ярышлары. Скипулинг куркынычсыз спорт төрләренең берсе дип санала. Хайван бик тиз йөгерә алмый, әкрен генә туктый, көтмәгәндә чигенә алмый.
скиджоринг, бірден алып 2-ге қадар эт қатнашында шаңғышчылар ярышы. Жегілген этлерде узышлар жай күні да өткәрілі. Драйленд шаңы этлері үшін қарсы спорт түрлерін бір түркімге бірләштірі. Башта ол небары ярышларға әзірлік деп кіне саналайды. Ұзақ вақыт өтмей, Драйленд müstakil бір спорт түріне әуірілі. Россияда 20 ғасырның 90-шы елларына қадар эт шабышлары милли спорт түрі болып санала. Һәм төньякта жерлі традицияларға хөрмәт боларақ бәйрәмнәрдә оештырыла. Еллар уза, этләр шабышы яңа дәрәҗәгә күтәрелә. Эт сөючеләр түгәрәкләре ачыла. Семинар, фестиваль, чемпионатлар һәр даим үткәрелеп тора. Бу безне куандыра һәм сокландыра. Бу спорт түрі кішілердің нәрсәсі білән жәліп итә. Тизлек, динамика, экстрим, матур һәм акыллы хайваннар белән үзара бәйләнеш. Эт кешенең дусты дигән сүзләр аксиома кебек кабул ителә. Якынлашып килүче яңа еллар белән сезне. Ә мин сезнең белән саубулашам. Миләүшә бик зур рәхмәт. Синоптиклар яңа ел төнендә Россия территориясының 80%-ында һава торышы климат нормасы күрсәткечләреннән югарырак булуы турында әйтә. Мәскәүлеләргә ул супер йомшак һава торышы +2-дән -5-кә кадәр бераз явым-төшен вәгъдә итә. Ә Санкт-Петербургта һава температурасы якынча -2 +2 градус булыр дип фаразлана. Ничек кенә булмасын, кыш карлы, матур, сихри булсын иде. Пензаның Аккалфак төбәк иҗтимагый оешмасының офисында балалар өчен татар милли ризыклары пешерү буенча осталык дәресе үткән. Ул әлеге оешма оештырган татар теле курсларында укучы балалар өчен үткәрелгән. Балалар татар пәрәмәчләре һәм эш пишмакларын ясаган. Аккалфак оешмасының барлык балаларын да яңа елдан кытлаганнар. Милләттәшләребез тормышында тагын ниндирәк яңалыклар бар? Булар хакында гадәттәгечә Ләйсән Гайнуллина сөйләп узар. Ләйсән, рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Бу көннәрдә генә Мәскәүдә 8-нче чикләвек интеллектуаль уены узды. Бәйге викторина форматында барды. Катнашчылар Татарстан тарихы, мәдәнияте, теле һәм гореф-гадәтләре буенча сорауларга җавап бирде. Һәр уенда 200-дән артык кеше катнашты. Уен 4 турдан торган. Әлеге чараны Татарстан Республикасының тулы вәкаләтле вәкиллек каршында эшләп килүче яшьләр советы Мәскәү татар автономиясе оештыра. Бу хакта Татарстанның Россиядәге тулы вәкаләтле вәкиллеге матбугат хезмәте хәбәр итә. Узган елны әлеге уенда 60 катнашчы төрле өлкәләрдә тарих, мәдәният, билгеле шәхесләргә кагылышлы сорауларга җавап бирделәр. Уен бары тик татар телендә генә бара. Быелгы уенда 20 команда катнашты. Биредә катнашчылар татар тормышында булган мөһим вакыйгаларны искә алып, катлаулы сорауларга җавап эзли.
Şeni isminde buldu. Bizning alimimiz, bizning falsafachimiz, inaqli Shavkat Mashini turundaydı o'yin. Bizning Munjida komanda qatnashdi. Bu 100ga 100dan da ortiq komanda edi. Bu yılni men bir ko'p tarixchilarga yazdım, bizga yordam eterga, so'rovlarni yozdirarga ham bizga bo'lishdilar. Kazandan tarixchilar, Moskvadan tarixchilar ham men bek shod bu o'yinda qatnashishga, chunki bizning tip maqsadimiz ul tatar tilin, tatar tarixin yetkazishga. İkinci turda tarixi faktlar boyunca so'rovlarga javoblar izlendi. So'rovlar Tatar xalqi tarixi hem medeniyetinin türlü aspektlarına bağışlangan idi. Üçüncü raundda oyuncular zamanca hem klasik Tatar muzika ülkesinde bilimleri ko'rsatdi. Çelebi ülkesi Devlet Tarihi Muzeyi Fondu Tatar ressamı Irik Musin'in işi bilen tuğlandı. Bu kartina Bürü Avu deb atala, to'liroq Gildar Hafizova süjetinde. Tatar rəssamı Irik Musinның Бүрігі ау картинасы хәзер Көньяк Урал дәүләт тарих музейында. Колесниковлар гаиләсенең шәхси коллекциясынан рәсем хәзер киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителәчәк. Ни өчен нәкъ тарих музейында? Бүләкне тапшыру тантанасында өлкә мәдәният министры булай дип аңлатты. Картина отражает именно историческую часть нашего. Bu kartina bizning Künyak Ural xalqының turmuşundагы тарихи өлешен чагылдыра. Бу рәсем биредә заводлар, шуыннар барлыкка килгәнче кешеләрнең ничек яшәгәннәре турында сөйли. Бүрігі ау Татар рәссамының Чиләбе музей коллекциясында беренче һәм әлегә бердән-бер. Это очень ценное приобретение для фондов нашего музея. Я думаю, любой музей был бы рад, потому что это великолепная картина. Бу безнең музей фондлары өчен бик кыйммәтле әйбер. Теләсә нинди музей аңа бик шат булыр иде, чөнки бу искиткеч рәсем. Бу чын мәгънәсендә рәсем сәнгате мәктәбенең иң яхшы үзенчәлекләрен үзенә алган реалистик әсәр. Әлбәттә, монда шигърият һәм идеализмда образ реалистик булса, бераз әкиятләштерү дә бар. Монда бик күп хисләр күрәбез. Бу хәзерге заман рәсемнәренең иң яхшы үрнәге. Милли зауыклы көн күреш күренешләре. Мусин нәкъ менә шундый сюжет эшләре белән билгеле. Һәм һәр әсәре автор күңеленең шагылышы булып тора диләр Чиләбе рәссамнары. Для меня все работы Ирика Мусина, они созвучны нашей реальности. Ирик Мусин зур оста буларак һәрбер эшендә тормышта булган вакыйгаларны, алар тарихи мизгилләр белән бәйләнсә дә, үз җаны аша ачык үткәрә. Иле, халкы өчен бурычу аның һәр эшендә чагыла. Ягъни анарда ваемсызлык, тынычлык, гади генә уйлар юк. Бүрігі ау картинасында тирән мәгънәне һәр тамашачы үзенчә кабул итте. Автор ішкі кишерешләр дөньясын гына түгел, анда хөкем сөргән хәлне, мөхитне дә искиткеч тудырган. Прямо вот сама динамика, вот этот трагизм передан. Не только картинада динамика сизелә. Фаҗига таралган бу караша андагы тизлекне күрәбез. Менә хәзер берничә секунд бу көрәштә җиңүче кем булыр? Белмибез. Бәлки бүре качып китәр. Чиләбе сәнгать белгечләре билгеләп үткәнчә, Ирик Мусинның Бүрігі ау әсәре музейга килүчеләрнең йөрәкләрен яулаячак. Моннан тыш, бу картина өлкәнең милли мәдәниятен үстерүгә дә үз өлешен кертәчәк. Ул роль ортында тәүге тапкыр сугыштан соң 13 яшендә утырган. Бу вакытта авылдагы ирләрнең күбесе яу кырында ятып кала. Кире әйләнеп кайтканнары роль ортына утыру өчен яраксыз, аяк-куллары имгәнгән. Шуңа күрә бөтен хезмәт хатын-кызлар һәм балалар кулында була. Сүзебез Чүпрәле районында туып үскән, бүген Ульяновскида гомер итүче 86 яшьлек Мөстәкыйм ага Мөлеков турында бара, 9-нчы дистәне ваклаучы хезмәт ветераны, әле бүген дә роль ортында. Безнең хәбәрчебез Рамис Сафин аның 1972 елгы ГАЗ-21 автомобилендә утырып, борынгы Сембер урамнарын узды. 86 яшьлек Мөстәкыйм абый сугыштан соңгы авыр һәм ачлык елларын бик искә төшерәсе килмәсә дә, балачак хыялларын әлдә хәтерендә саклый. Шуларның берсе ул вакытта бары тик райком секретарьлары яисә бай колхоз рәисләре генә утырып йөргән Волга машинасында йөрү була. Яшь чагындагы мечтамның гомергә ашуы белән якын. Аннан соң бу машинага бернинди дә особый уход кирәкми. Әгәр кисәңдә бер унтин аксаң булса, трамблерны ачып чистартып җибәрсәң тагын барасың. Станциядә кирәкми, бер нәрсә кирәкми аларга. Шундый ни прихотливый, аннан соң бер када туктап калганым да булмады.
ватылып калганым да булмады. Тилекне билеп, вакытында Алладан сорасаң тормышка аша диләр. Гади авыл малайының да хыялы 60 елдан соң тормышка аша бит. Бүген инде мәрхүм булган кеше улы Илгиз әтисен 1972 елда чыккан машиналы ите. Күпме еллар узса да, Волга әле бүген дә юлда. Без йөридек, аның белән Иракларга Күкмарага Мишкәрәгә кайта идек. Башка хәзер инде әтибез олыгайыбрак киткәчтән ерак юлларга йөрмәбез. Әмма машинаны хаду уларны карап тора. Әйбәт йөри. Бу легендар автомобиль һәм аның хуҗасы турында узган ел Мәскәүнең За рулем журналында язып чыга. Зур юлларга йөргәндә автомобильгә ГИБДД хезмәткәрләренең дә күзе төшми калмый әлбәттә. Гаишниклар туктаталар. Документта сорамыйлар. Капотканы случать итәләр. Бронялар. Бабай, саат машинаны миңа диләр. Мәтән юк, минем подарок, улымның мәтән миңа подарок иткән машинасы. Подарок мәтән сатылмый ул беркайчан да. Ничек кенә карап, тикшереп торсаң да, тимер машинада җимерле икән бит. Ләкин Мөстәкыйм абыйның тимер аты аны ватылып җафаламый. Андый чакларда аның беренче ярдәмчесе, гаилә дусты Рушан абый була. Бу машина безнең өчен пенсионерларга бик практичный машина бу. 300 скорость алга, 400 артка. Бик сложный түгел, электроника түгел моның. Мөстәкыйм белән һәр вакыт шушы машинаны үзебез ясадык, үзебезнең тормозларын ясадык. Бүген ил агасына 86 яшь, узган ел ГИБДД хезмәткәрләре Мөстәкыйм абыйның машина йөрү таныклыгын, ягъни правасын тагын 10 елга озынайтканнар әле. Былтыр праваны алыштырырга бардым. Тагын 10 елга озынайттылар. Бабай, езди. Ну там ладно, спасибо. Придется еще в этом 10 лет проживать, оказывается. Гаишник говорят, это потом. ГИБДД шофер хокукларын узайтса да, Мөстәкыйм абый үзе исән чакта корыш машинаны ышанычлы кулларга биреп калдырасы иде ди. Хатыны каршы булса да, алучысы табылса килешер әле ди ветеран. Гомер буе ир сүзеннән чыкмаган хатын бу юлы да тәртәгә типмәс әле дип елмая. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Бу көннәрдә Татарстан Республикасы Милли музеенда СССР 70 еллык тарих күргәзмәсе ачылды. Проект Советлар Союзы төзелүгә 100 ел тулуга багышланган. Күргәзмәдә 400дән артык экспонат бар. Аларның күбесе музей фондларыннан беренче тапкыр чыгарыла. Советлар Союзында яшәгән кеше балачагын һәм яшьлек елларын искә төшерәчәк, яшьләр өчен ачыш ясаячак, чөнки СССРдагы тормыш бүгенгегә ул һич кенә дә ошамаган һәм ул безнең балачак, безнең үсмер чак дәвре. Татарстан Республикасы Милли музеенда уникаль күргәзмә ачылды. СССР тарихта 70 ел дип атала. Үз эченә Совет дәүләтенең төрле чор 400дән артык предметны сыйдыра. Монда Ленин акчалары да, Казан укучыларының Сталин үлеме хакында язган моңсу иншалары да, азык-төлек талоннары да, Беловежская килешүеннән фотофрагментлар да бар. Кыскасы, 70 еллык тарих бер зур залга сыйдырылган. Күргәзмә ачылышында Татарстан Республикасы Дәүләт Советында КПРФ фракциясе җитәкчесе Хафиз Нургалимов та бар иде. Ул Советлар Союзы оешуына 100 ел тулу уңаеннан эшләнелгән махсус билгене музейга тапшырды. Я хочу вручить эту медаль музею нашему, пожелать здоровья, успеха. ТССРның космонавтика иктисад үсешенә керткән роле зур. Күргәзмәдә шуңа дәлил булган Казанның конструктор бюросы төрледән-төрле предприятиелар эшчәнлеге белән бәйле предметлар тәкъдим ителә. СССР тарихы ул инде төрле вакыйгаларга да бәйле, особенно яшьләр арасындагы ул бантны төзү, чирәм җирләрне күтәрү вакыйгалары, КАМАЗ безнең бүгенге автогигантны төзү һәм башкаларга да бәйле. Һәм шулар арасында әлбәттә инде Чернобыльдәге атом электростанциясе шартлау вакыйгалары белән бәйле әйберләр. Бүген тамашачылар игътибарына без танылган татар язучысы Вакыйф Нурулович Нуруловның менә шуннан алып кайткан Чернобыль АЭСны ликвидировать итүче киемен дә тәкъдим итәбез. Шулай ук безнең бүген витринада урын алган костюмның бер өлешенә шулай ук әлеге очрашу вакытында, сәяхәт вакытында, әлеге сәяхәттә катнашкан безнең язучыларның мәдәният эшлекләренең автографлары да төшерелгән. Безнең күргәзмәнең соңгы бүлеге ул әлбәттә инде 90-нчы еллардагы вакыйгаларга багышланган. Шул исәптән безнең Татарстан территориясендә барган вакыйгалар турында сөйли, татар суверенитет яулап алу һәм башкалар. Әлеге бүлектәге иң кызыклы экспонатларның берсе безнең
Татарстан Республикасының бірінші президенті Ментимир Шарипович Шаймиев белән бәйле. Бу аның 90-нчы елларда Татарстан өлкә комитетының бірінші сәркәтибе булган елларда аның кабинетында торган эш бүлмәсе җиһазлары. Безнең фондларга әлеге җиһазлар ул Татарстан Республикасының бірінші президенты булып сайланганнан соң безнең фондларга тапшыра һәм инде менә 2-3 ел безнең экспозицияның үзәк экспонатларының берсе булып тора. 70 еллык тарихны кемнеңдер балачак, яшьлек елларын үз эченә сыйдырган күргәзмә белән сез дә танышыгыз. Экспозиция киләсе елның март аена кадәр эшләячәк. Атың начар булса да хатының әйбәт булсын ди халык мәкале. Халык әйбәт хатын-кызның хәзинә икәнлеген яхшы белгән инде. Уңган хатын-кыз бар эшендә тиз, җиңел башкарырга сәләтле. Ины чиста тотарга, балаларын карарга, әле күңеле теләгән эш белән шөгыльләнергә дә вакыт таба ул. Нәкъ менә безнең героебыз замандашыбыз Наилә Сәләхиева төсле. Ул эшләгән юрган корамаларыннан үй җылылыгы һәм татар авылының, татар өйенең бәрәкәте тоемланып тора. Татар кызлары элек-электән кул эшенә оста булган, теккәннәр, чиккәннәр, бәйләгәннәр. Бүгенге сюжетыбызның герое да нәкъ шундый. Наилә Сәләхиеваның кулыннан килмәгән эше юктыр. Барсына да өлгерә ул. Һәрбер районның үзенең шөгыле бар. Менә минем иремнең туган ягы Яшел Үзән районы Татар Танае авылында минем әниләр яшь вакытта менә шушындый ыргак белән шелтәрләр бәйләгәннәр. Алар мондай кичкенә генә әйтеп түгел, мендәр каршыларына һәм караватларга күбитеп бәйләгәннәр инде. Менә бу минем әнидән истәлек әле. Кораманы төрле төстәге тукымалар кисәкләреннән җыеп теккәннәр. Бу бик борынгы усул. Көнбатыш илләрендә аны пэтчворк стиле дип атыйлар. Кием теккәннән соң калган ситсы кисәкләре аллы-гөлле юрганга, я булмаса урындык җәймәләренә әверелгән. Мамыктан сырган йомшак, матур юрган, бәби терергә дә, сәкегә дә җәяргә яраган. Булай, менә бу корама юрган дип атала. Мин моны беренче шулай тегеп карадым, чөнки ишеттем. Корама юрган ябынып йокласан әгәрдә бик тыныч йоклыйсың, һәм нервлар да тыныч була икән. Мин шуңа уйладым инде, тукта балаларга шулай юрган тегеп карыйм әле дип. Менә шушындай юрган килеп чыкты инде. Бу ягыннан мин анын менә шушылай итеп һәрберсеннән сырам, штып теге шуып йөрмәсен дип инде. Корама тегәр өчен сабыр холыклы булырга кирәк, чөнки ул вак эш, бик күп вакытны таләп итә. Башта аерым блокларны җыеп чыгарга кирәк. Иң элек 4 пышмаклы кисәкләрне уң яклары белән берсе өстенә берсен куеп тегеп куябыз. Шушы блокны пока үзмибез. Менә икенче ягыннан да теккәннең уртасыннан без аны кисеп алабыз. Менә шушылай итеп, аның өчен кирәк менә шушындый роликовый кайнчы. Бу корама юрган тиге ул шуңа кызык нәрсә, бер төрлене тигәсен, тагын икенче төрлене тигәсе килә. Күрәсең, инде хәр материаллар күп. Һәм монысында инде мин уйладым, тукта моның кырыена рама шикелле итеп ясыйм әле дип. Арып китсәм гармун уйнап алам ди Наилә апа. Яшьтән ул гармун тавышын яраттым. Бигрәк тә моңлы, күңелгә үтеп кергән татар җырларын ди ул. Корама yapmalar гына түгел, шигүлле шамаилләр, кул явыклар, шуар башмаклар, бәйләнгән җәймәләр, булар барысы да Наилә Сәләхиеваның кул җылысын сындырган хәзинәләр. Минем туган ягымда, Әтнә районы, Кышлау авылында, без инде уже эш уйнап йөргәнне дә белмибез. 7 яшьтә бәйләргә өйрәндем мин. Инде 3нче класста, 10 яшьтә без рәхәтләндереп шәл кырые бәйлидер идек. Мин фотошканы аша идем дә, күрше кызына кычкыра идем. Рәмзия, эшең биттеме әле? Капка төбенә чыгабызмы дип инде. Балалар бакчасында эшләгән чагында сабыйларны да милли байлыкларыбыз, гырыф-гадәтләребез белән таныштыра икән ул. Казан Кремле ишек алдында Яңа ел мәйданчыгы эшли башлады. Биредә Яңа ел ярминкәсе уза, туристларны Татарстан белән шәһәр халкын Казанда яңа ачылган шушы җәмәгать киңлеге белән таныштыралар. Яңа ел мәйданчыгы 15 гыйнварга кадәр эшләячәк.
Ишек алдында 17 метр бейікліктегі яңа ел шыршысы урнаштырылған. Оның бизәлешендә татар милли бизәкләрен һәм традицион бизәнү әйберләренең рәвешен дә күрергә мөмкин. Моннан тыш ишек алдында музыкаль кичәләр, архитекторлардан экскурсияләр узачак, балаларга спектакльләр күрсәтелә, Казан актерлары әкиятләр укыячак. Дөньяда булган яңалыклар хакында гадәттәгечә хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова бәян итәр. Ленинград өлкәсенең Игора курорты тау битендә кыш бабайлар узышы булган. Яңа ел экстремалларына бушлай костюмнар һәм 6 тапкыр таудан төшү мөмкинлеге бирелгән. Очень круто то, что все это придумали. Бик шәп оештырганнар. Барлык катнашучыларга да костюмнар алганнар. Таудан шуу да бушлай. Үзләре барысын да видеога төшереп тора. Бик күңелле. Узышны оештыручы Айдар Нуриев әлеге узыш традицияга керер дип ышана. Из года в год становится участников все больше и больше, потому что... Моның өчен безнең көчтә мөмкинлекләр дә бар. Шөкер, елдан-ел катнашучылар саны да арта бара. Быел 54 кеше катнашкан. Оештыручылар киләсе елларда кыш бабайларының саны бермә-бер артыр дип өметләнә. Колумбияның Ракира шәһәрендәге күңел ачу паркында бирегә килүчеләр дөньядагы иң зур дуңгыз сыны итеп ясалган акча җыю тартмасын тикшереп чыкканнар. Кадрда күренгәнчә, дуңгыз тартма парк үзәгендә урнаштырылган. Соңгы көннәрдә туристлар арасында популяр истәлекле урынга әйләнгән. Балчыктан ясалган сынның биеклеге 8 метрдан артык, озынлыгы 10,3 метрны тәшкил итә. Homenaje y reconocimiento. Әлеге сынны төзи башлаганчы без төрле үлчәмнәр турында уйландык. Аннары соң аны дөньядагы иң зур акча тартмасы рәвешендә ясарга булдык. Бу сын тик тормасын, аны кулланып та булсын иде дип тырыштык. Шуңа күрә дуңгызның борынында күзәтү мәйданчыгы булдырдык. Бирегә кешеләр гаиләләре белән менеп фотога да төшә ала. Тиздән иң зур сынның рәсми рәвештә ачылышы булачак. Аның беренче катында галерея урнаштырырга ниятлиләр. Театр яктылыкка, нурга илтә. Кире юлга җибәрми, уңга илтә. Габдулла Тукай әйткән әлеге сүзләр бүгенге көндә дә бик актуаль. Театр карага яраткан балада, уйнаган да кыек юлны сайламас. Күптән түгел генә Казанда театр яратучыларының театрлы Идел буе дигән фестивальнең төбәк этабы булып узды. Җиңүчеләр белән хәбәрчебез очрашып кайтты. Бүген Сәйдәш мәдәни үзәгендә балалар һәм яшьләр театр коллективы фестивалендә төбәк этапта үткән 2 спектакль тамашачыларга тәкъдим ителә. Бу спектакль нинди мәгънәгә ия, кемнәр катнаша, әйдәгез булар турында якыннанрак белеп үтик әле. Театрлы Идел буе фестиваленең төбәк этабында Татарстаннан Апуш балалар театр студиясе һәм Менделеев районыннан Ашраф Ахунов исемендәге халык театры җиңүгә ирешкән. Тамашачыга беренче спектакль булып Рауль Бахараевның Мөдәррис Әгъләмов тәрҗемәсендә Апушның тылсымлы төшләре пьесасы тәкъдим ителде. Спектакльдә Апушның хыяллары, төшләре ничек итеп бу инде әлбәттә Рауль Бахараевның хыяллары, ул мөгаен шулай күргәндер. Апушның бу персонажлары, Су анасы, Шүрәле һәм башка әкияти персонажлары аның фантазияларында ничек туган. Һәм бүген безнең тәкъдим итүебездә ул инде Апуш менә шушы төшләргә чумып китеп, Кырлайдагы үзенең кичерешләрен без үзебезнең спектаклебездә күрсәтәбез. Пьесаның төп герое бәләкәй Апуш. Төшендә ул Су анасы, Шүрәле, йорт иясе һәм башка персонажлар белән очраша. Әсәрдәге Апушның тылсымлы төшләре киләчәктә татар әдәбиятының алтын мирасына үреләчәк бөек Тукай әкиятләренең башлангычы. Безгә бөтенебезгә дә таныш булган әкиятләр аша без балаларга үрнәк күрсәтәбез. Миңа үземнең ролем бик ошый. Шулай ук без конкурсның төбәкара этабында җиңдек. Шуның өчен мин бик шат. Спектакльдә Апуш студиясына йөрүче барлык укучылар да катнашты. Миңа бик ошый бу спектакльгә уйнарга чөнки монда бию да бар, җыр да бар. Җырлыйбыз гына түгел, әле кайчан син уйнамыйсың да карап торырга кырыйдан, ул бик кызык. Мин кышык белән уйныйм, минем яраткан фраза кешене генә калма. Икенче спектакль Менделеев районыннан халык театрыннан Яшәячәкбез дип аталучы мюзикл. Ул Чернобыль атом электростанциясе фаҗигase вакыйгаларын күрсәтә. Спектакль искиткеч уңышлы барып чыкты. Балалар шундый тырыштылар,
һәрбер образ урынында дип әйтәсем килә. Һәрбер образны балалар тамашачыга җиткерделәр. Алар бит әле балалар күзлегеннән караганда шундый төпле әсәрне башкарып чыгу ул искиткеч зур сәнгать. Шыгрым тулган тамаша залы гаҗәеп бер әкияти дөньяга чумды. Килгән кунаклар балалар һәм яшүсмерләрнең актерлык осталыгына югары бәя бирде. Әлегә җиңүче төркемнәр Идел буе төбәгендә үткәреләчәк сынауга әзерләнә. Без аларга уңышлар теләп калабыз. Табигатьтә бу көннәр иң отышлы көннәр, чөнки көн кояшлы, җитәрлек дәрәҗәдә салкын һәм шуңа күрә чаңгыларыңны киеп рәхәтләнеп шуарга мөмкин. Шәһәр халкы ишеменә дигән мөмкинлек Шереккүл паркында шугалак эшли башлады. Шәһәр халкы һәм кунаклары бызга чыга һәм тимер аякларны арендага ала дип хәбәр итә шәһәрнең парклар һәм скверлар дирекциясе. Паркта 6нчы ел рәттән шугалак ясала. Шәһәребездә тимер аякта шуарга һәм чаңгыга басар өчен мөмкинлекләр һәм урыннар бик күп. Мондый ялны бик файдалы икәнлеген табиблар да һәрвакыт әйтеп торалар. Беренчедән хәрәкәт, икенчедән саф һавада йөрү. Оппак кар, якты кояш, салкын чиста һава. Булар барысы да безне урамга дәшә кебек. Күпчелегебез паркларда һава суларга, чаңгыда шуарга ярата. Әгәр ябыгырга яки сәламәтләнергә телисез икән, табиблар җәяү йөрү яки чаңгыда шуу иң яхшы спорт төре ди. Чаңгыда йөрү өчен шәһәрдән читтә урманнарны яки агачлар куе үскән урыннарны сайлабыз. Чөнки анда кислород күбрәк, һава агачлар бүлеп чыгарган фитонцидларга бай, димәк, чистарак, суларга җиңелрәк, организм өчен дә файдалырак. Гомумән, кыш сәламәтлекне ел буена ныгытып калу өчен бик яхшы чор. Әгәр сез чаңгыга әле яңа гына басасыз икән, кайбер киңәшләрне тотсагыз хәерле булыр. Өйгә кире кайту өчен уңайлы урыннарны сайлагыз. Кәрәзле телефон элемтәсе булмаган ерак җирләргә бармагыз. Спорт белән шөгыльләнгәндә артык туңу кебек, артык җылыну да организмга зыянлы. Шуңа күрә беренче вакытта термос белән чәй йөртегез. Аркагызда төрле кирәк ярак салынган рюкзак йөртү дә комачауламас. Без әлеге сюжетны төшерү өчен Казанның Җиңү паркына бардык һәм чаңгычылар белән очраштык. Сәламәтлек бирә. Шул. Безгә главный сәламәтлек кирәк, тазалык. Катаюсь я, по-разному всегда, как получится, но чем чаще, тем лучше. Стараюсь где-то по утрам вставать. Это мне дает, во-первых, развивает мою физическую силу. Вот, как-то так. И в принципе, это мне по душе. Мен пенсияда, пенсионерка. Яратам бик чаңгыда жүрүгө. Сәләмәтлек бирә инде чаңгыда жүрү. Үйдә утырмагыз, кулыгызга чаңгы алыгыз да и жүрегез. Табиблар фикеренчә, чаңгыда шуу аэробиканың иң яхшы төре. Чөнки ул организмда барлык мускулларны эшләтә. Шуңа күрә сәламәтләнү өчен менә дигән мөмкинлекне кулдан ычкындырмагыз. Россиядә яңа ел бәйрәменә куела торган беренче чыршыларны алма, конфетлар белән бизәп сата торган булганнар. Чыршы астына бүләк кую гадәтен алманнар уйлап тапкан. Россиягә әле ул гадәт 19 гасырның икенче яртысында гына килеп җиткән. Ничек кенә булмасын, әлеге көнне ел дәвамында көтәбез. Анардан ниндидер мөгъҗиза өмет итәбез. Дөрестән дә яңа ел каршылауның төрле халыкларда, төрле мәдәниятләрдә үзенең таләпләре бар. Кайдадыр, мәсәлән, урындыкка басып 3 мәртәбә матур теләк теләргә кирәк. Кайдадыр әтәч булып кычкырасы, кайдадыр тау шуасы, кар шуасы, кыскасы, алар бик күп. Советлар Союзында яңа ел көтеп алынган бәйрәмнәрнең берсе була. Ул яңа дәүләт идеологиясенә дә туры килә. Хәер, революциядан соң яңа елны билгеләп үтү хупланылмый, ул буржуазия калдыгы буларак бәяләнә. Тора-бара дини бәйрәмнән яңа ел пролетариат төсмерен ала. Тәүге мәртәбә рәсми рәвештә 1947 елның 1 гыйнварында билгеләп үтелә. Бу көн ял буларак санала. «31 декабрь ул вакытта да елның иң кыска көне кебек тоелган, чөнки 364 көн эчендә өлгермәгәнне нәкъ менә бүген эшлисе. Чыршы бизисе, табын әзерлисе, бүләкләр кайгыртасы.
Шыршы дегеннен оларны калаларның үзәк мәйданнарында, паркларында бизи торган булганнар. Ә менә укуда алдынгы укучыларны Мәскәүдәге Кремль чыршысына чакырганнар. Элек бу бәйрәм Союз йортында үткәрелгән. 1954 елгы язма. Үзәк чыршы зур Кремль сарайының Георгиев залында. Балалар өчен Советлар Союзының зур театр артистлары чыгыш ясый. Встали на трудовую вахту сезонные рабочие Деды Морозы. Кыз бабай роле махсус сайланып алынган Дед Мороз отрядларына бирелә. Аларны шәһәр администрациясе билгели. Илинче елларда Совет хакимияте яңа елны коллектив белән бәйрәм итүне пропагандалый башлый. Телевизордан корпоратив рекламалар күренә. Экранга «Карнавальная ночь» фильмы чыга. Песенку свою про 5 минут. Эту песенку мою пускай поют. Пусть летит она по свету, я дарю вам песню эту песенку про 5 минут. 60-нчы еллар ахыры, 70-нчы еллар башында күп гаиләләрдә телевизорлар барлыкка килә. Шул сәбәпле халык өйдән чыкмыйча гына бәйрәм концерты карый. Ә бу вакытта хәзерге кебек үк голубой огонек күрсәтелә. Мне хочется горячо поздравить с Новым годом наш великий народ-труженик, стоящий во главе всего прогрессивного человечества. Һәр елның үз геройлары. Әйтик, 1963 елда космонавтлар. सजन रे झूठ मत बोलो खुदा के पास जाना है. 1967 елда Мәскәүдә халыкара кинофестиваль үтә. Аның төп кунаклары Болливуд йолдызлары. Шул елда яңа ел кичендә дә үзенең тәбрик сүзләрен Һиндстан актеры Радж Капур җиткерә. Дорогие друзья, товарищи, let me wish you all a very happy and a prosperous new year. Дорогие друзья, я поздравляю всех вас с Новым годом. Желаю благополучия и счастья. 70-нче елларда яңа елны билгеләп үтүнең тагын бер традициясе барлыкка килә. Ул әлбәттә «Ирония судьбы» фильмын карау. Мы провожали Палиха. Сейчас я иду домой. Очень хорошо. Идите. Идите. С наступающим. И вас также. Еллар үтә, традицияләр кала бирә. Быел да бәйрәм кичендә безнең каналдан аерылмагыз. Сезне бик күп сюрпризлар көтәчәк. Яңа ел төнендә Яңа гасыр каналы белән бергә булыгыз, чөнки Яңа гасырда иң кызыклы тапшырулар, җырлар һәм мюзикл булачак. Әлеге мюзикл турында сөйләшер өчен студиябызга кунак чакырдык. Ул җырчы, актер Илгиз Хәсәншин. Хәерле көн. Хәерле иртә, хәерле көн Илгиз. Әлеге мюзикл белән сезнең арагызда нинди элемтә бар, нинди катнашыгыз бар? Нинди катнашыгыз, шунда катнашкач төп кеше кирәк булса инде. Актер булып уйнадыгыз. Актер булып уйнадым. Төп героиня Әминә безнең кызчы кыз безнең кичкенә мин шуның абыйсы булып уйнадым инде. Һәм шулай ук Салават Миңнеханов белән Гүзәлемнең малайы булып. Салават әйтмешли, күптән көтелгән малай инде. Менә бу бит инде Хәситә дип атала. Хәситәнең нәрсә икәнен белә идеңме электә, әллә фильмнан соң гына ачыкландымы? Яшерен түгел, белмидем. Күргәнем бар иде мен ул бизәкне, аны ничек дөрес дип әйтергә инде. Ләкин аны Хәситә дип белмидем. Асылын әйе. Менә аны миңгә түгел күбесе белмәгәндер инде дөрес әйткәндә. Әлбәттә, этнографик әйбер. Менә фильмның үзендә төшү процессы ничегрәксең? Күңелле булдымы? Тагын төшәсе иде дигән тәэсирләр калдымы? Күңелле дә булды. Тагын төшәсе иде дигән теләктә, ниятте бәлки чакырылыр берәр инде кичкенә рольгә дигән үтте. Чөнки теге әйтәләр турыслар съемочный день дип. Ничә икәнлеген санап бетергесез күп булды. Иң беренче шуны гына әйтә, иң беренче төшерә торган кер ул минем сценадам булды. Ул Дворец Единоборств көрәш сараенда Булат Мусин килде. Аны мин баштан уйнабрак кынадыр дип уйлаган идем инде. Мине күтәреп салмаслардыр дип шым көрәшә дип. Режиссер килгәндә Булатка, Булат менә ничек көрәшәсең, шулай көрәш дип өйрәтеп киткәндә, мине эләктереп алу булды, күтәреп торып салды да таралдым. Шунда бер ярты сәгать җыеп алдылар булай итеп. Әле бер 2-3 көн китә алмадым, әйтәм, әле яры көрәшкә китмәгәнмен, Закир булмаса дип.
Көңілі болды, түрлі шақларда болды. Ертеңгі 5-ші ортақылықта шырды көпіріне қоплап, суықта тезгіне жылынабыз да машина шығып шабыз да керден кірабыз. Яңадан күрешке қойсақ, анда бит әлі дубльлер бірнеше, біргіне салып, үш бетке біргіне бітмеш олайы. Ана баштан бір яғынан салалар, екінші жақтан салалар мәйтім, шыл бір салғанда бір чұрып болмай. Енді бір азам мәйтім, ұятып қырат тұрам, болат қыра сәлкенсін енді. Маға қадар күрешкеніңіз болмаған ема? Маға қадар бір 10 яшьләрдә микән иде бер дус егет белән сөйләшеп чыккан идек. Мәйтәм, әйдә икебез дә чыгабыз. Мәйтәм, мин сине күтәреп салам. Сиңа да бүләге булыр. Сиңа да бүләге. Менә шул бердән бер чыктым да, җиңеп киттем мин сразу көрәштән. Шуның белән төгәлләндеме? Шуның белән төгәлләнде көрәш. Болай съемкаларга килгәндә, минем өчен зур бу ачыш, болай зур клипта төшкәнем бар иде, ләкин монда киноларга төшкәнем юк. Кызык булды. Үзегез җырладыгызмы соң? Үзебез дә җырладык. Çünkü bunda meyhan anlatılar, bunda aktörler yok, bütün seyirciler aşındaki serial indi. Janrның икәнде таләбе, шундый мюзикл булгач, әлбәттә шулай була. Ничек яңа елларга санаулы көннәр генә калып бара, әзерләнәсезме? Нишләргә җыенасыз? Яңа гасыр каналын карарга җыенасызмы? Яңа гасыр каналы белән йокларга җыенабыз инде, менә көтеп торабыз инде төзүсемсезлек белән. Үзем дә туганнарда, якыннарда яңа елны каршыларга дип Менә урамга чыгып йөреп булмый, менә кеше әзгәнә йөреп туйгачрак төнләрәк чыгып йөрим инде мин. Югыйсә гел бик әле аның кичкә хәлек эштә көтәбез инде, яңа көтәбез, тәмән көтәбез. Сез дә көтәсездер инде. Әлбәттә инде. Кызыгылы вакыт бит инде ул яңа ел. Мәшәкате. 2023 ел, ул календарь буенча куян елы. Шуңа күрә куян шикелле посып куркып утырасы түгел, нәрсәдер эшләргә кирәк бит инде, алга таба иҗат планнарын инде кирәк. İcat planları, İldar abi, neşik deyip aytayım indi. Planlar zor. Мен мында әлі қошам бір октябрь, ноябрьда ғана болып кеткен едім бұл радиосының концертларына. Барамын деп сөйлеп енді. Соған көре пландар бек зор, барып қана келіп кірен шықсын енді, келіп шыққаш бір сөйлешірбіз әлі тағы бір көреш, Алла берса. Есен болып, көклеріміз, елеріміз, көңілеріміз тыныш болса. Ең мұхимы шул. Пландар зор. Әмне нәтижеләргә килгәндә 2022 ел үтеп китте дип әйтәбез инде. Берничә көн генә калып бара. Менә сез канәгатьме әлеге елдан? Телисе эшләрегезне эшләп бетердегезме? Мин үземнән шәхсән бер кашына канәгать түгел. Булай, Аллага шөкер итеп яшим. Булганы белән шатланып, Аллаһны өмет итеп, әле камиллекнең шеге юк, эшләргә үз өстендә дә, булай да әле эшләр күп дигән. Шулай булсын. Берәр театрга чакырсалар барыр идегезме? Театрга чакырсалар дип чакырганнар иде инде. Мин 2000дә барып җитәлмәдем дик. Кариф театрына Ренат абый чакырган иде үзенә ул вакытта, чөнки мин анарда укыган идем, ассистентура стажировка дигән белемдә үткән идем. Нишләп тор шулай килеп чыкты? Ассистентураны укыгач, Мәдәният һәм сәнгать университетында әле мин 1 елга якын укытып алдым актер осталыгы дәресләрен. Шуңа күрә шуның белән ничектер юлларны ителде инде. Кисешмәде. Үзегездә укытучыда булгачтын театр карарга читен түгелме? Һәрбер кешенең хаталарын күреп, менә булай эшләргә ярамый дип. Ана бит әле ул актерның хатасын күрер өчен син ул актердан әле 1000 тапкыр әйбәтрәк булырга тиешсең бит әле. Үземдә карап кына өйрәнеп керә утырам бит. Күренгәлен кайбер әйберләрне гади тамашачы күрмән булса да, барыбер сизелә нидер хатаны, актер бит ул хатасын күрсәтергә тиеш түгел. Ләкин барыбер сизәсең иде. Булайрак алдырып китте икән, тегеләй алып китте икән дип карап өйрәнеп утырам. Безнең телевизор карый алмаганыбыз кебек. Менә без телевизор караганда һәр вакыт бу сүзне ничек әйтә икән, тегесе ничек әйтә икән дип. Әйтәм икән, гомумән әйбез. Карыйбыз, гомумән әйтәм икән дип. Илгиз, менә бөтенебез бит инде могҗиза көтә, яңа елдан бүләкләр көтәбез. Теге кыш бабай булмаса да аңа нәрсәдә ышанабыз. Сез яңа елдан нәрсәләр көтәсез, нинди бүләк көтәсез яңгыднарыгыздан? Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлеге сорауга җавапны сез безнең экраннарда күргән QR-кодлар аша күреп, социаль челтәрләребезгә язып тыңлый алачаксыз. Без исә Илгиз Хәсәншин белән саубуллашабыз. Аңа иҗади уңышлар, яңа елның яңа сөенечләр алып килүен теләп калабыз. Рәхмәт. Исән сау булыгыз. Сау булыгыз. Тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Без бүген сезнең белән бик тәмле ризык әзерләрбез. Мин аның ничек аталганын белмим. Аның өчен безгә менә шундый кәбестә кирәк булыр. Тауық ите, помидор, сарымсак, сыр, кыздырыр өчен сыйык май, аджика, соевый соус. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Эшебезне иң беренче кәбестәдән башлыйбыз. Кәбестәне без түгәрәкләп кисәбез. Мин инде табаны кыздырырга куйдым.
табаны кыздырырга куйдым. Аңа мин сыйык май истим. Һәм без кәбестәләребезне җиңелчә генә кыздырып алабыз. Кәбестәнең калынлыгы 1 см-дан артык булмаска тиеш. Ул пешеп тә бетәргә тиеш бит әле. Тавык итен без шапмаклап турыйбыз. Бер тырнак сарымсак салып җибәрәм. Без хәзер тавыгыбызны маринатлыйбыз. Менә шулай. Теләге булган кеше күбрәк иттереп тә сала ала. Мин инде аджика салам шулай. Һәм 1 аш кашыгы соевый соус салам. Менә шулай без аны былгатабыз. Әлбәттә инде тоз һәм борыч истибез. Һәм инде шул ике ягында әйләндереп кыздырган кәбестәләр өстенә без итебезне салабыз. Менә инде кәбестәләребез әзрәк кызды. Без аны хәзер ите пешеп бетсен өчен кайнар мичкә куябыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллага тапшырдык. Менә инде студиябызга тәмле исләр чыкты. Менә күрәсезме, ничек безнең кәбестәбез шундый тәмле иттереп, сокулары чыгып, тавык ите белән пеште. Хәзер өстенә шулай сыр салып җибәрәбез. Хәзер инде без аны табанга бирәбез. Искитмәле ризык, пешерегез әле сез моны. Менә янында басып торам инде аның исләре шундый аппетитле. Ашларыгыз тәмле булсын. Аллаһ Тәгаләм сезгә исәнлек, саулык биреп, ике дөнья рәхәтен күрергә насыйп итсен. Тормыш мәшәкатьләре җилкәгә салынган ташлар кебек. Ләкин алардан кытылу да, кытылырга тырышу да юк. Алар минем өчен сәгать герләре, шулар йөртә сәгатьне һәм кешеләрне. Алар булмаса, йөрүдән, яшәүдән туктар идек дип язган Әхсән Баян. Тормыш мәшәкатьле булса да, ямьле ул, рәхәт ул. Әлеге рәхәтлекне һәрберебез тоя һәм күрә белик. Сөйініп қаршылайт таңдарына, йөрәктә өметләр сүнмәсен дип сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.